сейчас идет подготовка под благоустройство. Югары Баграш авылындагы тарихи ширкәүне яңарту эше дәвам итә. Татарстанның мәдәни мирас объектларын саклау комитеты рәисе Иван Гущин, Әлмәт һәм Бөгелмә епископы Мефодий район җитәкчелеге шул хакта фикер алыштылар. Бинаны яңарту эшләре бергәләп саклыйбыз федераль проекты буенча 2 этапта башкарыла. Этот объект деревянного зодчества, конечно, с трудом нам дался в определенном степени. Это благотворительный проект, и мы начали реставрировать его в апреле 2023 года, дали старт, разработали проектное решение соответствующее, привлекли специализированную организацию. И вот сейчас мы стартовали в рамках второго этапа уже реставрационных работ. Төзелеш эшләре узган елның апрелендә башланды. Элекке ширкәүнең нигез ташлары яңартылган инде. Бураның да 12 нергәсе күтәрелгән. Эш барышы белән республика һәм район җитәкчелеге дә даими кызыксынып тора. Бүген инде менә күренеп тора, фундаментлары эшләнеп, ярты стенасы уже күтәрелде, 12 нергәсе. Киләсәт надан әзер тагы 10 нергәне күтәреп куябыз. Октябрь ай азакларына Алла берсә инде ширкәүнең түбә астына кертәрбез дигән ниятебез бар. Бүтән эшләрен кыш көне эшләп алып барып, Ширкәү төзелеше 2 ел дәвам итәчәк. Хәйриячеләр акчасына яңартыла. Бу ел көзгә кадәр аны торгызып түбәсен ябарга ниятлиләр. Аннан икенче этапта эчке эшләрне башкару планы тора. Иске ширкәүнең һәр тактасы агач төзелеш сәнгате законнары буенча тикшерелеп инвентарьга алына. Октябрь ахырына түбәсе ябылып, киләсе язларга Троица бәйрәменә кулланылышка тапшыру бурычы куелган. Этот храм обретет новую жизнь и прекрасно проходит его восстановление. Это новый сруб, который очень усердно, внимательно устанавливается. И дай Бог, к следующему году, праздник Святой Троицы, мы совершим освящение этого храма. Это будет великая радость. Бу ел биредә эшләрне 75-80% тамамларга уйлыйлар. Гыйбадәтханә янындагы территориядә кечкенә бакча да булдырылачак. Авыл халкы да иман йортын саклап калу өчен тырыша. Тиздән авылыбызда ширкәү шыңы яңгырар дип сөенә алар. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.